Жай уртасында бәрәңге күмгән чагында бу урында кеше күмеп яттылар. Бу авыл зираты, койманың икенче ягында Фәния Рахмаеваның бакчасы. Мондый хәлгә ул инде ялешкән булган, әмма узган кышта үлүчеләрне аның коймасына терәп диярлек җирли башлыйлар. Каберләр белән киртә арасында ярты метрда юк ди ул. 3нче ел әле мондый хәл юк иде. Без тынычлап кайтып китәбез инде, безнең дача урыны бу. Яз көне килүебезгә монда уже 5-6 кабер күмелгән. Без шок каттык. Ул бит хөрмәтләп куелган кешегә тынычлыкта кирәк. Мәмдүха Шәйхмәтованың бакча башында да каберләр. Бу авылда 60 ел яшәп мондый хәлне күргәнем юк иде әле ди ул. Техника белән бакчага керергә юл да калдырмаганнар дип зарлана. Моңарча шушы урыннан трактор белән печән алып кайта торган булганнар. Элек менә торгына тыкыргы юл менә мин килгән вакытта шушыннан йөриләр, ат белән дә сарык фермасыннан кайтып шушыннан китәләр, тикеттә тыкырык бар. Менә шундый урынны нәрсә эшләтеп шушылай итеп куйдылар. Ут кыз чыгуы бар. Дөнья хәлен белеп булмай бит тоже. Хәзер бакча коймаларына терәлеп үк диярлек 10 кабер тора. Күбрәк тә булыр иде. Тик авыл халкы прокуратурага хат юллаган. Шуннан соң гына биредә мәрхүмнәрне җирләүне туктаталар. Роспотребнадзор белгечләре исә санитар-эпидемиологик кагыйдәләр бузылган дигән карар чыгарган. Авыл җирлеге башлыгына штраф салалар. 50 метр булырга тиеш, нишләп алар нарушать иттеләр микән бу нине дип, территорияны дип. Зиратка инде 100 елдан артык әйләнә тирәсендә дистәләгән йорт төзелгән. Иске зиратка монда санитар зона юк бит. Параллельный урам үтә безнең Тукай урамы. Аның зиратның ихатасыннан күрше безнең йортына 25 метр. Моны юл аркылы анда йортлар. Аны бит мен хәл эшләгәннәр. Хәзер авыл халкы бу каберләрне күчереп зиратны койма белән әйләндереп алуны сорый. Моны җирләнгән кешеләрнең туганнары белән килешеп эшләргә кирәк диделәр безгә район башкарма комитетында. Это какую надо работу произвести, это надо потревожить уже умерших. Җирләнгән кешеләрнең тынычлыгын бузу була бит бу. Туганнары да рөхсәт бирмәячәк. Хәзер анда беркемне дә җирләмәячәкләр. Коймага килгәндә аны урнаштырачакбыз. Иске зиратта урын аз калганга 3 ел элек Иске Каразирик авылында үзара салым акчасына яңасын әзерли башлаганнар. Хәзер аны киртәләп алу һәм зиратка кадәр юл җәю эшләре бара. Көзгә әзер булачак дип ышандырдылар. Ютазы районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.